Бүгін жымға 19 май эфирда Соба дұқынлары телевидениесі. Отны информацион студиясынан сізді мен Райля Ғалявины сәлемлейм. Хайырлы кеш. Өтіп барушы отнаның район тұрмышындағы yoңалықларын ижат түркімі білән біргәләп отна информацион шығарылышында тәқдим етәбіз. Иңелік, ең мөхимләре турында қысқаша. ЗАГС бүлігінде бала туу суперсервисі қызметі оша онлайн тонықлықлар беріле башлады. Шәмәрдән мәктәбі 100 еллығын бәйрәм етті. Алдыңғылар хәрәкәті яңа буын яшьләр тормышына юл башы. Бу атнаның бірінші күнінде Соба район үзәк шифаханәсенең бала тудыру бүлегеннән 9 май көнне дөньяга килгән Ринас Фаттаховны өенә озаттылар. Әлеге Собой районның ЗАГС бүлегендә бала туу суперсервисы хезмәте аша онлайн теркәлде. Яңа хезмәт кысаларында бала туу турындагы электрон таныклык дәүләт хезмәтләренең федераль порталында шәхси кабинетка кертелә. Ата-аналарга барлык мәгълүматларны расларга, балага исем сойлап, ЗАГСка электрон гариза юлларга гына кала. Шул рәвешле бала әти-әнисе ЗАГСка килмәгән килеш кенә теркәлә. Соңрак туу турындагы таныклыкның кәгазь формадагысын алырга мөмкин. Гөлназ Вахитова сюжеты. Кешкенә Ринас Олия һәм Илнас Фаттаховларның ике кыздан соң көтеп алган кадерле уллары. Бу гаиләнең барлыкка килгәненә 12 ел. Көтелмәгәнчә булды инде бу. Бик көтелмәгәнчә, бик шат. Гаилә көнендә менә чыгабыз, Алла бирсә. Алга таба исәнлек, саулык белән яшәргә насыйп булсын. Мин икенче баламны да шушы Соба районында тапкан идем. Өченчесендә дә килгәнемә үкенмим. Бик ошады. Монда бик яхшы персоналлар эшли. Үкенмим монда бала тапканыма. Дөресен әйтәм, башлыгы шундый икеләтә зур бәйрәм булды минем өчен. Мин ватаныма шундый зур рәхмәтле. Миңа шундый зур бүләк ясаган өчен. Алла бирсә, исән-сау белән тигезлектә дус итеп, матур итеп, бергә үстерергә инде Алла бирсә. Олия тумышы белән Төбәк авылы кызы эпидемиология үзәгендә эшли. Илнас 2 басу арташ авылыннан үз мәшгуль буларак теркәлгән. Инде берничә ел район үзәгендә яшиләр. Заман белән бергә атлаучы гаилә документларны да электрон рәвешкә күчерүгә уңай карый. ЗАГС бүлеге җитәкчесе Гөлнар Шафикова Фаттаховларны котлап туу турындагы электрон таныклыкның кәгазь вариантында тапшырды. Дәүләт хезмәтләре, ягъни госуслуги дип йөртәбез инде, шушы портал аша безнең моңарчыда заявленияларны, гаризаларны җибәрә ала иде кешеләр ЗАГС бүлегенә. Һәм менә бүгенге үзенчәлекле, нәрсәсе белән үзенчәлекле? Гадәттә бала тудыру йортында хатын-кыз бала тапканнан соң, бәби тапканнан соң шыгыр алдыннан аңа балага медицина справкасы бирәләр. Медицина свидетельствосы дисәк дөресрәк була инде. Шул свидетельствоны хәзер узган елның ахырыннан башладылар электрон рәвештә бирергә. Бу республикада кирип китте. Һәм менә Соба районында әле без бүген беренче тапкыр шундый электрон гариза кабул иттек. Бу ничек эшләнелә? Иң беренче безнең үзәк шифаханәдә туган балага медицина хезмәткәрләре язып бирәләр электрон свидетельство. Аны хатын-кыз үзенең госуслугидагы битендә күрә. Аннары яңадан шул вакытта без аны үзебезнең ЗАГСның базасында да күрәбез. Хатын-кыз моны үзе ала, әни кеше ала, үзенә кирәкле итеп тутыра. Аннары соң әти кешегә җибәрә. Димәк, алар гаилә корган, теркәлгән гаиләдә яшәгән кешеләр булсалар. Әти кеше ала, бу гаризаны карый һәм раслап, ЗАГС бүлегенә яңадан раслап җибәрә. Менә шуннан соң без инде шушы базаның икенче бүлегендә күрәбез моны. Алабыз. Аларның җибәргән гаризаларын карыйбыз, әйбәтләп документ эшлибез. Ягъни без инде әнинең эш урынына дигән справканы әзерлибез шушы информация нигезендә һәм балага туу турында таныклык әзерлибез. Әлегә туу турында таныклыкны кәгазь вариантында килеп алалар бездән. Монсын инде әти кеше эшли. Безнең билгеле бер журнал бар, шул журналга кул куеп шушы документны алып китә. Әмма киләчәктә документлар электрон вариантта кулланылачак дигән
юлга бер адым дип саныйм мин моны. Әлегә яни сайлый ала. Мин әле документны кагазда да алам дигән, кагазын килеп ала. Бала тууга ук машинада махсус автолюлькаларда йөрергә тиеш. Кагыйдәләр шуны таләп итә. Россия дәүләт автоинспекциясының Саба районы бүлеге җитәкчесе, полиция майоры Марат Гаязов юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесының район бүлекчәсе начальнигы Гүзәлия Гафарова автолюлька белән балаларга кызыклы китаплар, белешмәлекләр бүләк итте. Бала туу зур шатлык, аның гаиләдә нишәнче булып, кайсы датада дөньяга килүе дә мөһим түгел. Үз бәхете, уңышлардан торган озын юлы белән аваз салуы кирәк. Һәм менә шушы гаиләнең, туганнарның, дусларның һәрвакыт янда булуын телибез. Алдынгылар хәрәкәте. Элекеге октябрятлар, пионерлар, комсомоллар берләшмәләренә тупланган укучы яшьләр бүген шушы исем астында төркем булып актив тормыш белән яшиләр. Бу хәрәкәт әле бик яңа, эшчәнлегенә 1 елда юк. Ул 2022 елның 18 декабрендә Россия президенты Владимир Путин тәкъдиме белән яшь үсмерләрне тәрбияләү, аларның ялын оештыру һәм дөньяга карашын формалаштыру максатларында булдырылды. Татарстан Республикасында алдынгылар хәрәкәтен Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе Тимур Сөләйманов җитәкли. Без аны шушы көннәрдә үзебезнең сабабызда кабул иттек. Тулырак алдагы хәбәрдә. Саба урта мәктәбе бүген мәртәбәле кунаклар һәм районыбыз мәктәпләреннән җыелган укучыларны, укытучыларны, директорларны кабул итте. Бу очрашу иң тәүдә 14 яше тулганнарга паспортларны тантаналы шартларда тапшыру белән бәйле. Ни дисәк тә, бу мөһим документны алу кеше тормышында истә кала торган вакыйгалар сафында. Бу бик зур көн. Яны аннан соң инде Үзенең гомер буе бу синең документың. Шуның өчен сезне тәбриклим. Мондый зур тантаналы көн белән. Кадерен белергә беренчедән әти-әнинең, үзегезнең һәм инде бер вакытны онытмагыз, үзегезнең җаваплылыкны. Матур вакыйганы тагын да истәлекле итүче кунак Тимур Сөләйманов, Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, яшьләр белән бер дулкында һәм вазифасына күрә яшьләрнең актив тормышы сагында. Паспорт алдыгыз, ул өстәмә җаваплылык. Шуңа күрә бергә булыйк, бердән булыйк, бер хәрәкәттә булыйк һәм үзебез Саба районын, туган җирне үстереп, Татарстаныбызда зурлык һәм илебездә матур була ала берсе. Барысы 54 укучы җитәкчеләр кулыннан тәүге паспортларын кабул итеп алдылар. Дөньяга килгән көннәреннән туу турындагы таныклык алар өчен төп документ булса, инде менә хәзер паспортлары бар. Бу вакыйганы районыбыз матур традициялар белән дә баета. Быелның гыйнварыннан башлап һәр паспорт алучы балага Саба гербы бүләк ителә башлады. Бу паспортны алырга мин бик шат һәм аны министрдан алу минем истәлегемдә калачак. Без хәзер инде балалар гына түгел, без инде яшь үсмерләр һәм хәзер без эшләр эшли алабыз һәм акчаны үзебез таба алабыз. Мин министр кулыннан паспортны алуыннан бик шат. Бу бик истәлекле булар. Татарстан супергуд 5, 6, 7, 8, рәхим итегез! Саба яшьләре исеме астында берләшкән бу кызыл киемле егет-кызлар районыбызның төрле мәктәпләрен тәкъдим итә. Аларны алдынгылар хәрәкәте берләштерә. 2022 ел ахырында Россия президенты Владимир Путин теләктәшлеге белән ил күләмендә барлыкка килгән яңа хәрәкәткә сабалылар да бердәм килеп кушыла. Сезнең каршыда Саба яшьләре. Мы можем, без булдырабыз.
Тимур Сулейманов Татарстанның алдыңгылар хәрәкәте балалар һәм яшьләр гомумроссия иҗтимагый дәүләт хәрәкәтенең төбәк бүлеге советы җитәкчесе. Аның районга килү максаты да Саба җирендә дә шушы хәрәкәтне үстерү, эшчәнлеген активлаштыру буенча киңәшмәдә катнашу иде. Алдыңгылар хәрәкәте бөтен яшьләрне бергә тупларга тиеш. Биредә алар кызыклы, мавыктыргыч шөгыльләр таба ала. Һәм бу хәрәкәт асылын Тимур Җәүдәт улы үзенең балачак хатирәләре, тормыш тәҗрибәләренә таянып, аңлатып та бирде. Ул башлангыч сыйныфта укыганда, җәйге каникулда авылда үз ишләре белән штаб төзи. Бу төзелешне алар теләк, дуслык белән җиренә җиткереп башкарып чыгалар. Бердәмлектә көч, бердәм булганда гына таулар күчереп була. Менә алдыңгылар хәрәкәте это про это. Про то, когда һәр мәктәптә, һәр колледжда яшүсмер клубы булсын ул, яшьләр үзәкләре булсын ул. Сез үз штабыгызны булдырасыз. Это ваш штаб. Это ваша команда. Да, там есть Фәрит абый, как мой дядя там. Алсу апа булсын ул, кем? Тәҗрибәле остаз. Ләкин ул сезнең урынына түгел, ул сезгә булыша, менә шул штабны булдырырга. Ул сез эшләгән эшләр, проектлар, чаралар булырга тиеш. Кайда сез зритель булып түгел, оештыручы булып катнашасыз. Һәм мәктәпнең әйтик бар календарь планы. Анда чаралар бар. Ләкин бу чаралар, алар сезнеке, сез анда катнашканга күрә түгел. Алар сез аларны оештырганга күрә булырга тиеш. Аның өчен әлбәттә команда булырга тиеш. Хәзерге вакытта районда шушы хәрәкәткә берләшкән Саба яшьләренең инде сөйләр, фикерләрен җиткереш сүзләре бар. Алар кыска гына вакыт аралашуларына карамастан үзләренә аның кирәген тойган. Бу хәрәкәт әле яңа гына башланды. Безнең Сабаның үзебезнең командасы бар, Саба яшьләре дип атала. Бу команда безнең берничә мәктәп катнаша, гимназия, Сәләтле балалар мәктәбе, яңа мәктәп, Килдебе, гимназия. Һәм без шушы кыска вакытта инде бергә дуслашып үттек. Монда бик кызык. Монда инде без яңа дуслар табарга килдек. Һәм үзебезне икенче яктан ачарга. Үзебез турында тагын күбрәк әйберләр белдек. Без бик күп әйберләргә уңган икән. Шуны белдек. Biz jırladık da, biyedik da, şiirlerde matır söyleyemiz iken biz dostlar bilen bik kızık iken alay yürürge. Anday eybeler kübrek bulsa eybet bulur idim. Рәзинә Абдуллина шушы яшьләр белән эшләүче остаз. Ул үзе дә алар белән өйрәнә. Тормышны кызыклы итү серләренә төшенә. Замана яшьләрен телефон бәйлелегеннән арындыру, аларның талантларын ачу, шушы юнәлештә үстерү өчен хәрәкәт мөмкинлекләр мәктәбе ди. Хәзерге минем уйлавымча балалар күбрәк телефонда утыралар, шулай бит шуңа күрә инде минем уйлавымча менә шундый хәрәкәтләр күбрәк кирәк. Монда бит инде үзеңне ачасың. Нинде дә кайда катнашырга кирәк. Менә бу өлкәдә, менә бу алыңлар хәрәкәтендә бар шушындый 13 төрле направление. Бала сайлый ала үзенә кайсыга кирәк. Ул инде спорт ягыннан, ул туризм ягыннан, ул волонтер ягыннан. Менә күп укучылар безнең волонтерны сайлыйлар. Алар инде әбиләргә, бабайларга булышалар инде. Шул менә балаларга менә шушындый движениене булдыру минем уйлавымча инде ул бик яхшы әйбер. Менә балалар әзрәк кенә дуслашырлар ие, бер-берсен якыннан белерләр ие. Менә мондай хәрәкәтләр мин әйтәсем килә күбрәк булсын иде. Хәрәкәтнең миссиясе 5 төп блоктан тора. Беренчесе Россия белән булу. Яшьләрнең яшәү урыны, шәһәр, республика, ил турында аңлавын формалаштыруны күзаллый. Икенчесе кеше булып калу һәм бер-береңне хөрмәт итү кебек кыйммәтләр турында сөйләүче кеше булу. Өченчесе бергә булу. Биредә, коллективта эшләүгә, тирә-юньдәгеләргә ярдәм итүгә басым ясала. Дүртенчесе хәрәкәттә булу. Нәкъ менә хәрәкәттә файда туа. Бишенчесе беренче булу. Бу юнәлешләрнең һәр кайсы турында Тимур Сулейманов нигезле аңлатмалар белән сөйләде. Менә шундый Россия күләм
зур хәрәкәт хәзер барлыкка килә. Шуңа күрә тик күзгә күз карап, яшьләр белән дә менә әлегә очраштык. Хәзер укытучылар белән очрашачакбыз. Шул фикерне җиткерү, аларда кызыксыну хисен булдыру. Чөнки үзләре теләп, монда мәҗбүри форматтан эшләп булмый. Әгәр дә аны эшләп теләсәң дә булмас берничек тә. Балаларны кызыксындырып, һәм берничә елдан минемчә ул зур гына хәрәкәткә әйләнәчәк. Зур роль мәктәпләрдә әлбәттә, директорларда, укытучыларда. Алар аны бик шундый әз генә кытыртып кына балаларны кызыксындырып, аларга үзләре өчен шундый хәрәкәтне булдырырга ярдәм күрсәтергә тиеш. Алдынгылар хәрәкәтенең клублары мәктәпләрдә, яшьләр үзәкләрендә, яшь-үсмерләр оешмаларында барлыкка киләчәк. Оештыручыларның максаты һәрбер юнәлеш буенча берничә процентны гына алып, баланы әзерләү түгел, ә бөтен яшьләрне, мөмкинлекләрен һәм сәләтләрен исәпкә алып тормышка хәзерләү. Кемдер хоккейда, кемдер җырда, кемдер театрда, кемдер техник юнәлештә үзен ача ала. Кемдер табиб, кемдер пешекче булырга хыяллана. Булар барысы да шушы хәрәкәткә кергән юнәлешләр булырга тиеш дип ассызыклады чарада катнашучыларга Тимур Сөләйманов. Бүгенге очрашудан яңа иҗади ялкын алып таралдылар. Аның дөрләп януы шушы яшьләрнең очкын өстәп торуыннан торачак. Монысы исә вакыт эше. Движение первое, движение смелых. Мы верим в отчизну, мы верим в победу. Лишь нам молодым зачитать и хранить. Историю нашу мы будем хранить. Шәмәрдән мәктәбенә 100 ел тулды. Районда гына түгел, республикада танылган, бай тарихы булган, күренекле шәхесләр тәрбияләгән Шәмәрдән урта мәктәбе юбилейын тантаналы шартларда билгеләп узды. Күпләр бирегә сыйныфташларын, укытучыларын күрү теләге белән килде. Әлбәттә, инде аларны мәктәп коридорлары, класс кабинетлары барысы да бердәй сагындырган. Сабый чак, бала чак, үсмер чор, яшьлек, гомер уртасы, картлык, гомернең мизгелләре. Кеше тормышта кем генә булса да, мәктәп аның хәтерендә иң төп урынны алып тора. Шәмәрдән урта мәктәбенең юбилейын бәйрәм итәргә килгән һәммә кешенең дә күңеле бүген үткәннәргә кайтып яңарды. Рәт-рәт булып тезелгән отрядларның рапорт бирүләре хәзер инде тарих хатирәсе. Отряд выпускников 1950-х, 1969 годов на торжественную линейку, посвященную столетию Шамарданской школы, построен. Командир отряда Владимирова, рапорт стан. Рапорт принят. Вольно. 100 еллык тарихта мәктәп ничә буын укучысына белем һәм тәрбия биреп, аларны олы тормыш юлына озата. Саны бихисап булса да, без бу буыннарны бүген шушы сафта күрә алдык. Мәктәп директоры кичәге укучылар бүгенге коллектив белән горурлануын әйтте. Ул Шәмәрдәндә белем һәм тәрбия сагында торуы белән җаваплы. Илфат Мөхәммәтов Шәмәрдән мәктәбендә 100 ел дәвамында директор вазифаларын башкаручыларны барлаган исемлектә 13-нче. Бу постта ул 2021 елдан. 100 ел чыннан даган тарихи вакыйга. 1922 елда 7 бала белән үз биографиясын башлап җибәргән Шәмәрдән мәктәбе бүгенге көндә дә алдангыларда. Аллаһка шөкер, безнең инде шушы безнең арабыздан чыккан укучылар инде үзләрен үз һөнәрләрен табып, үз тормышын табып, зур дәрәҗәләргә ия булдылар. Бу инде безнең өлкән буын һәм хәзерге буын укытучыларыбызның зур хезмәт нәтиҗәсе.
Шәмәрдән мәктәбе һәр чорда да данлыклы, дәрәҗәле иде. Шушы исемне, шушы дәрәҗәне дәвам итүчеләр без хәзерге буын укытучылары. Лицейбыз укучылары һәм укытучылары бер кайчанда сынатмый, Аллаһка шөкер, уңышларыбыз күп һәм төрле. Моның өчен безнең бөтен мөмкинлекләр дә бар. Аллаһка шөкер, район җитәкчеләребез даими ярдәме нәтиҗәсендә материаль техник базабыз көннән-көн ныгый. Барысы ягыннан да инде безнең мәктәбебез шәһәр мәктәпләреннән калышмый. Димәк, укучыларыбызга тырышып укырга, спорт белән шөгыльләнергә, үзләрен төрле яктан үстерергә барлык мөмкинлекләр дә бар. Бәйрәм котлаулар белән тәэсирле. Алар бүген айруча җылы. Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов үз чыгышында тарихны, бүгенгене, киләчәкне искә алды. Уку йортының даны һәр чорда да югары. Безнең бүген Шәмәрдәндә зур бәйрәм, бай тарихы булган Шәмәрдән мәктәбенең үз вакытында Шәмәрдән урта мәктәбенең һәм Шәмәрдән лицейның 100 еллык юбилеен билгеләп үтәбез. Дөрестән дә бай тарихлы мәктәп республикага зур шәхесләрне, күренекле кешеләрне биргән мәктәп. Инде әлеге мәктәпнең тарихын шулай ук бәйлисе килә. Озак еллар эшләгән хәзер мәрхүм Шәүкәт Әнвәрович белән ул чорда, ул вакытларда тәҗрибәле коллектив туплап, балаларга сыйфатлы белем биреп, әлеге Шәмәрдән мәктәбен зур дәрәҗәгә күтәргән кеше, Шәмәрдән мәктәбен абруен булдырган кеше, инде үз личный үз тәрбиясен биреп, кайбер балаларга ул вакытта дөрес юлга бастырган кеше. Рәхмәттән башка сүз аңар юк, урыны җмакта булсын. Инде сезгә дә шулай ук бик зур рәхмәт, үзегезнең мәктәбегезне хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Алдагы көннәрдә дә шулай чакыра калсалар, каян чыкканыгызны белеп, шулай сезгә килергә, күпмедер булышырга сорасалар инде. Безнең шушы мәктәптән чыккан зур кешеләребез бар. Сезгә шулай булышып, мәктәбегезне хөрмәтләп, һәр вакытта белеп яшәргә сезгә. Барыгыз да бәйрәм белән, юбилеегыз белән. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы өчен мәктәп тормышы бик якын. Дипломлы укытучы буларак, ул хезмәт эшчәнлеген биредән башлый. Шәмәрдән мәктәбе дигәндә инде мин үзем 93 елда университетны укып бетергәч, 93 елда мәктәпкә учитель математики булып эшләргә кердем. 93 елда 94-кә кадәр укытучы булдым. Бирделәр миңа класс руководство непростой класс дип әйтик инде. 94 елда мен булдым хәзер теге зам директор по воспитательной работе. Менә шул эштә 6 ел булып эшләдем. Һәм 2000 елда инде менә шушы должностька күчтем мәктәптән. Поэтому менә 7 ел эшләдем мин мәктәптә. Бик җиңел вакытлар түгел иде 90 еллар дип әйтик инде. Нәрсәгә дигәндә беренчән мәктәп кечкенәрәк иде. Ул вакытта 1440 бала укый иде без мәктәптә. 57 параллель бар иде. Шул 2 смена, даже 2 смена балалар сыйытмый. Шул вакытта эшләдек без. Авыр булса да, бик күңелле яшәдек. Мәктәптә безнең Шәүкәт Әнвәрович шул вакытта мәктәп директоры инде. Элекке укытучылар, шул белән бергәләп, матурлап эшләдек инде. Мәктәп ул просто творчество дип әйтик инде. Просто творчество. Шуның өчен шуны теләк инде, чтобы мәктәп гөрләсен, балалар әйбәт знаниялар алсыннар һәм анда творческая атмосфера яшәргә тиеш дип әйтәм. Поэтому телис килә дальнейшего вот этих всех успехов, чтобы мәктәп безнең данлы булсын, көчле специалистлар чыксын һәм алар инде үзе мәктәп турында атмосфера бирәс килә. Бәйрәм тантанасына килгән ветеран укытучылар, алар укытып олы тормышка озаткан укучылар менә шулай микрофон каршына килеп хатирәләре белән бүлеште. Бүгенге яңа буын укучыларына котлау сүзләрен җиткерде. Мен монда эшләп кенә түгел, без монда 100 елдан артык гомеребезне бирдек. Без 7 балалык гаилә, барыбыз да 10 ел укыдык, кайберләре өчесе 11 ел укыдылар. Аннан соң мен монда иң баштан мәктәпне битергәч 1 ел гына пионер вожатый булып эшләдем. Аннан соң институтка кирип укыдым, английский факультетны битердем. Аннан соң монда кайтып эшли башладым. Әле бу 70 елны мен монда килдем дә, мен монда 25 ел гына эшләдем дә, аннары выслугага пенсияга чыгып киттем дә, анда бер бәби алып кайттым. Ул бәбигә инде һәр 35 яшь. Мен сезнең барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Мәктәпнең шундый зур вакыйгасы 100 еллыгы. Бу 100 еллык инде хикмәт әйбәт мәктәпнең 100 еллыгы менә шул. Это моя самая родная школа, самый родной дом. Я в 48 году пришла в 1 класс.
Шамарданская школа, в 1948 году, после войны. В 1958 году закончила школу. И здесь 55 с лишним лет проработала учитель с начала класса. Каждый день занятий в школе это для меня был праздник. Понимаете, я так любила свою работу. Хотели начать? Своих детей, своих родителей. И теперь здесь мы три сестры здесь учились. Теперь мои внуки учатся, невестка моя работает учителем математики в этой же школе. Старший внук в прошлом году закончил школу, 100-бальник по русскому языку. А я учится в институте, дай бог всем здоровья. Теперь насчет учителей. Всем учителям, всем сотрудникам этой нашей школы хочу выразить огромную благодарность за тот труд, который они вкладывают в дело воспитания нашей молодежи. 48 ел педагогик стажға ия Николай Николаев мәктәп минем үшін бірінші орында болды дейіп фикірлерін әйтті. Ол районға информатика фәнін кірткен ұстазда. Іштен тоқтағанына 2 генә ел. 68 яшына қадар балаларға физика, информатика фәннәріннән білім бирә. Мұнда келуге бірінші мен бүтін районда бірінші информатика бөлмесін ештердім мен. Ондары бүтін программна обеспеченияларын қайтыптырдым бүтін районға. Шондан соң физикада оқыттым, физика біліп информатика бірге оқыттым енді мен. Значит, балаларны постоянно ертім нәрселерге, конкурстарға. Республикада конкурслар программистовта гүл орынлар қойттық. Бірінші, екінші, үшінші орынлар қойттық. Информатикадан андары Каримов бар еменім жігіт, ол тоже республикада 2 орын алды. Так что оңышлар жоқ деп айта алмайым. Но мәктәпнің, как говорится, фанаты енді. Мәктәптен қойтып кірдік, мәктәпке жықларына қойтады енді. Дәрсін айтты керемді. Тарих фәннәре докторы, профессор Дамир Исхақов якташыбыз. Ул 1969 елда Шәмәрдән урта мәктәбен тәмамлый. Үзенең чыгышында тарихыбызны саклау, барлау, милләтебезнең үсеше өчен гаять әһәмиятле икәнен билгеләп узды. Бу Шәмәрдә мәктәбе минем өчен бик яраткан, монда укыган мәктәп, 69 елда бетергән бу мәктәпне. Бүген мин сезнең каршыда басып торам. Сезне бөтен татар конгрессының башкарма комитеты исеменнән чын күңелдән юбилейгыз белән котлыйм. Билгеле, Шәмәрдән поселогы гел үзгәреп торды, төрле юнәлештә. Хәзер дә бик матур күренә. Мин укыган вакытта мәктәптә 1200 бала бар иде. Әле мин саннарны сорадым. Бик күпкә чигенмәгәнсез бу яхшы. Димәк, мәктәпнең киләчәге бар. Мәктәпнең киләчәге бүгенге укучылар. Алар тарихи уку йортында белем алулары белән бәхетлеләр. Ерак үткәндә 7 укучы белән башланып киткән мәктәп тормышы бүген 784 бала белән дәвам итә. Коллективны 80 укытучы берләштерә. Балалар Мишәнбаш, Шәмәрдән 2, Кырбаш, Пчеловод, Улъяз авылларыннан килеп укый. Уку алдыңгылары уңышлар биредә һәр заманда да булды. Узган уку елында 3 укучылары алтын медальгә тәмамлый. 2 укучыларының бердәм дәүләт имтиханыннан 100 балл җыюлары да уку өлгерешенең югары күрсәткече. Быел 11 сыйныфтан 24 егет-кыз үзләренең белем йортлары белән сабыллашырга әзерләнә. 11 елны укып бетерәм. Безнең выпускта 24 бала укый һәм без бик үзебезнең мәктәбебез белән бик горурланабыз. Сегодня мы собрались на столетие нашей школы. Пригласили всех выпускников последних нескольких годов. Для нас это мероприятие очень значимо, и все сегодня собрались, все красивые, все очень были готовы к этому празднику. Я горжусь своей школой, я рада, что я здесь учусь, и даже очень грустно, что приходится в этот год выпускаться. Я буду скучать по лицею. Здесь очень хорошие, классные учителя. Мне тут нравится. Приходите к нам учиться.
Лицей бинасы алдында узган тантанадан соң бәйрәмгә килүчеләр бинага уздылар. Кунаклар биредә Шәмәрдән мәктәбенең тарихына, бу җирлектә мәгарифнең үсеш башкычларын күзалларга мөмкинлек бирүче күргәзмәләр белән таныштылар. Сәхнәдә музыкаль номерлар, мәктәп тарихыннан театрлаштырылган чыгышлар карап күңелләрен ачтылар. Ә тарих дәвам итә. Белем йорты бүгеннән яңа 100 еллыкка аяк атлап, яңа сәхифәләрен яза башлады. 1977 елдан башлап 18 май илебездә музейлар көне буларак билгеләп үтелә. Нинди генә музей булмасын, ул вакыт машинасы кебек үткәнгә алып кайта. Тарихны тоярга мөмкинлек бирә. Музейга килгән һәр кеше үткән тарихны барлый, бүгенгене тирәнрәк аңлый һәм киләчәк турында уйлана. Саба районында 3 муниципаль музей бар. Саба туган якны өйрәнү, урман хуҗалыгы һәм Сатыш авылындагы мәдрәсә музее. Ә хәзер сезне Саба туган якны өйрәнү музеена сәяхәткә чакырабыз. Сюжет эфирга кабатланып бирелә. Саба гимназиясында 1985 елда оешкан музейдан 1993 елда Саба туган якны өйрәнү музее аерылып чыга. Ул вакытта 500 экспонат була. Бу эшләрне үз эшенең фанаты, туган ягыбыз тарихын бертекләп өйрәнүче Рәйсә Бәдретдин кызы Сиражиева башлап йөри. Саба үзәк китапханәсе бинасында урнашкан Саба туган якны өйрәнү музее белән хәзерге вакытта Венера Равил кызы Сәйетова җитәкчелек итә. Биредә 4000 ләп экспонат саклана. Безнең инде еллар дәвамында бик күп музейда экспонатлар җыелды. Ул безнең бүгенге көндә 4000гә якын экспонат саклана безнең әлеге музейда. Һәм һәрбер менә экспонатлар бит алар һәрберсе төрле. Һәрберсен карасаң, ләкин анда үзәктә тарих безнең районыбызның үткәне чагыла аларда. Музей хезмәткәрләренең төп максаты әлеге экспонатларны саклау, туплау, килгән кунакларыбызның игътибарларын җәлеп итү генә түгел, ә менә шушы экспонатларда шагылган шул тарихыбызны искәртү һәм аны таныту төп эшләре, максатлары булып тора музей хезмәткәрләребезнең. Саба туган якны өйрәнү музеенда туган ягыбызның тарихы, рухи мирасы саклана. Төрле яшьтәге һәркем аны үзенчә кабул итә. Кече яшьтәге мәктәп балалары өчен Байлар Сабасы, Урта Саба авыллары территориясеннән табылган мамонт сөякләре, су асты дөньясы кызыклы. Урта яшьләрдәге укучы бала мәктәп программасы буенча бирелгән материалларны тагын да байыта. Өлкәннәр исә бала чакларына, яшьлекләренә кайта. Бик Ватан сугышы еллары анда катнашкан якташларыбыз музей залларында мәңгеләштерелгән. Суслонгер, Брест крепостеннән кайткан экспонатлар, фаҗигале Хатынь авылы туфрагы, Өтернәш шәһәрлеге табылдыклары туган як тарихы белән кызыксынучыларны җәлеп итәрлек бай һәм эчтәлекле. Күренекле якташларыбыз, мәсәлән, сынчы Кадим Җәмитов, рәссам Тауил Хаҗи Әхмәтов иҗатлары да музейда урын алган. Татар көнкүреше залы да җанга ятышлы итеп җиһазландырылган. Килүчеләрне, материаллар белән танышырга теләүчеләрне җәлеп итү өчен шулай ук экспонатларны саклауның да махсус кагыйдә таләпләре бар. Солдат хатларын чынлап та алсак инде без бөтенләй гомумән кул белән тотырга ярамый. Алар бит инде тарала безнең кагаз бит инде ул элекеге кагаз 41 елда 45 елларда язылган шулай бит. Аларны сканер аша үткәрергә ярамый. 50 ел гомерен ала ул аның. Шуңа күрә солдат хатларын без инде аларны ябык җирдә ничек ачык тотабыз, шулай тотырга тиеш. Бер ачып, бер ябып, эш пишмакка алай сакларга тиеш түгел без. Һәрбер әйбернең, һәрбер экспонатның менә үз җае, үз көе, акчаларныкы да утта төшмәскә тиеш, аңа кояшта төшмәскә тиеш. Лампочка яктысы төшсә дә, ул менә дөрес булмый инде. Саба туган якны өйрәнү музееннан аермалы буларак райондагы муниципаль Саба урман хуҗалыгы һәм Сатыш авылы мәдрәсә музейлары исемнәреннән үк күренгәнчә тематик музейлар һәм һәрберсе экспонатларга бик бай. Бу көннәрдә Саба туган якны өйрәнү музее өчен элекке Татфонбанк бинасында реставрация, реконструкция эшләре бара. Түбә алыштырылган, тышкы стеналар тышлана, эчке якта бүлмәләр бүлү эшләре бара. Монда күчкәч, тиешле таләпләргә туры китереп, җиһазлар һәм экспонатларны урнаштырырга мөмкин булачак. Киләсе музейлар көнен якты экспонат табышларга бай музейда каршыларга язсын.
15 май көнне башкалабыз Казанда Заманча сәнгать галереясында Татарстанның халык рәссамы Мөдәрис Минхажев күргәзмәсе ачылды. Төсләрдә милли хисләр дип исемләнгән әлеге шәхси күргәзмәдәге эшләр рәссамның 50 еллык иҗади эшчәнлеген калашлый. Якташыбызның күңел җылысын саклаучы бу күргәзмә белән без узган ел Казанга барып танышкан идек. Хәзер сезгә бу язмабызны тәкъдим итәбез. Ратушының күргәзмәләр залына Мөдәрис Минхажевның төрле төсләр белән ясалган иҗат җимешләре дәшеп тора. Шәмәрдән бистәсендә туып үскән, хәзердә туган ягын җирсеп яшәүче рәссамны төсләр патшасы дип әйтеп була. Шәмәрдән дигәшеннән, әлбәттә, минем күзалына килеп баса Шәмәрдәннең вокзалы, ул агач вокзал иде. Аның иске ягы күпел кебек шундый тәрәзәләр, теге ярым ай кебек. Һәм шушы Шәмәрдәннең вокзалыннан төрле якларга нур кебек урамна кирип китәләр. Һәм алар урман эчендә югалалар. Менә беренче Шәмәрдән урман эчендә. Беренче рәсемне ясарга туры килде. Иң башта менә яңгырдан соң җир юешләнә, йомшак кына булып шундый. Таяк белән ясаган ул да булса ромашка чәчәге, ромашка. Менә гади бит түгәрәк, икренде түгәрәкләр. И шунда не әти чыкты да, каралы дип, шулай ясап буламыни кумга да ди. Шулай итеп, беренче рәсем шушы ромашка чәчәге булды. Балачак елларында әтисе белән ат җигеп гел хезмәттә булган егетнең соңрак ясаган рәсемнәрендә ат сурәтләнү дә гаҗәп түгел. Бүгенге көндә Мөдәрис Минхажев меңләгән картина авторы. Соңгы елларда иҗатында татар орнаментлары өстенлек итә. Киндер тукымага монументаль 2-3 метрлы картиналар ясаучы бердән-бер рассам ул. Татар бизәкләренә мин кичкенәдән гашык. Менә яшерен батырын түгел, бишектә яткан бала теге шибеннә кермәсен дип шелтәр ябалар бит әле бишеккә. Шул бишекнең шелтәрнең бишекләренә мин ничектер күзем белән карап ятканмын. Аны ачып әнием инде ризык биргән, шунда ук әниемнең шушы шиккән алъяпкычлары, аның нурлы йөзе әлбәттә мине инде матурлыкка омтылдырган. Аннан соң идәнгә чиптә йөри башлагачыннан ишек төбендәге читекләр күтәрелеп карасаң, тәрәзә кашагалары, өстәлдәге теге әнишеккән скатерлар дип әйткәндә, алар барсы да күңелдә, димәк, мине чорнап алган матур мөхит, бизәкләр. Күргәзмәгә авторның төрле жанрдагы иҗади эшләре куелган. Күпчелекне туган җир табигате, гади, әмма кадерле көнкүреш әйберләре, милли ядкарлар тәшкил итә. Мөдәрис әфәнде менә татар халкының күңел көзгесен бирә алган рәссам. Менә без әйтәбез бит, татар халкы зыялы, акыллы, югары сыйфатны аңлата алаган милләт дибез. Менә ул үзенең эше аша, үзенең йөрәге аша, менә шуны дәлилләгән кеше. Менә аннан соң тагын шуны әйтмәкче булам, менә тагын ул Мөдәрис әфәнде гасырлардан гасырларга килгән милли хәзинәләребезне җиткерүче, буыннан буынга җиткерүче. Һәм аның эше безне, татар халкын, мәңгелеккә илтәчәк. Менә бу бик мөһим нәрсә. Рассам картинаны ясамый, ул аны иҗат итә. Иҗат эшендә тирән мәгънә бар. Шин татар хатын-кызы образын ачып салучы да ул. Тулы чиләкне җиргә куярга ярамый. Рассам бу нечкәлекләрне дә искә ала. Кабер ташларының җилкәлесе иратларга куелса, туры төшкәне хатын-кызга. Мондый картиналары коронавирус пандемиясе вакытында иҗат ителгән. Ул мастер пейзаж өлкәсендә дә табигать күренеше, шәһәр күренеше, индустриаль пейзажлар бит инде барысы да, портретта да, менә үзенең шушы җиткән сәнгатендә инде ул орнаментка әйләнеп кайтты, үзенең бала чагына ул иң нечкә, күңелле кеше сыйфатларына ия. Мөдәрис Минхажев өлкән хәзерге буын рассамнарына да үрнәк, туры юл күрсәтүче. Югары вазифасы аны һәр вакыт эшлекле сәфәрләргә, яңа очрашу, танышуларга дәшә. Менә безнең рәссамнар белән 300 рәссам, һәрберсен беләм аларның ничек яшәгәннәрен һәм иҗатлары белән таныш. Шуннан да бу көндә мин горурланам безнең рәссамнарыбыз белән. Чөнки без әле тарихта булмаган эшләр башкардык. Без менә Шиште каласына килеп, Рамазан айында 30 рәссам
Рәсәйнең төрле почмакларыннан, безнең Татарстан Республикасы Рәсәй берлеге оештырган пленэр симпозиумда катнаштык. Без анда ураза тоттык. Кич белән ифтарга төшәйдек, рәссамнар, төрле милләт вәкилләре түбәтәләр киеп. Һәм инде әлбәттә шунда аңладылар күп рәссамнар, каралы без белмәгәнбез икән, ислам диненең ничек итеп менә теге урыслар светский дигән менә аның диннең менә шундый кешелекле өчен, халык өчен уңай булуыннан тасвирладылар. Күргәзмәнең исеме җисеменә туры килә. Төсләрдә дөрестән дә милли хисләр. Авторның рәсемнәрендә гади кешеләрне, табигать манзараларын күреп сокланасың. Күп гомере Лениногорск, Түбән Кама шәһәрендә үткәнлектән, бу якларны да шактый сурәтләгән. Тик туган ягы Шәмәрдәне аның йөрәге түрендә. Күршеләре белән аралашу, үткәннәрне искә алу аны яңа идеяларга рухландыра. Ул Безнең урамда кәндә оларның ничектер шулай ойырылып тора дигән нәрсәсе сәләте булгандыр инде аның. Художниклар олар бит туганнан үзенчәлеклерәк булалар. Шуңар күрә теге малайлар гел уйнаганда әзрәк була. Шулай итеп, без гел яклыйдыр инде аны. Шул хыялый нәрсә иткәндә. Шундан bir мәктәптә укыдык. Ул бит безнең мәктәптә балалар бик күп. Анда без ул укыганда да, без укыганда 2 татар мәктәбе, 11 классы бетердек без. И бер урыс мәктәбе. Менә шуның хәле күп ничек инде балалы булганнар. Шуңар күрә мәдәрис ничектер шулай туры килгән инде, белмим инде. Безгә шулай якын иткәнме дигәндә шулай килеп, әнине рәсемлек башлады. Оннан соң ул килеп безнең өйнең артына анда без утан алып кайткан идек. Бактинавилар шулай нәрсә белән шул утан. Ул шул утан артына җигән нәрсә итеп бакча башыннан. Шул рәсемне ул 1-2 көн ясаган менә шул нәрсәне. Ул рәсем теге экспозиция нәрсә дигән әлдә бар. Мин идә үземә ясап куйдым ул рәсемне бакча башыннан безнең йортлар. Шуны апайга күрсәткән Уфада, елап җибәрде. Шулай үзе күргән кебек иттереп инде. Шулай иттереп. Әтине ул рәсемен шулай килеп. Ничектер менә шулай безнең семьяга шулай якын итте ул. Шын мәгънәсендә беренче тапкыр живем дип әйтәбез инде. Тере килеш бер-беребезне күрергә насыйп булды. Ни дигәндә мин аны телевизорлардан карап белә идем, һәм инде аның әсәрләре белән таныш идем, рәсемнәре белән, портретлары белән дигәндәй. Һәм менә телевидениегә безне ничектер чакырдылар, яңа гасыр телевидениесына. Шунда килгәч, бер мөлаим генә татар түбәтәе кигән бер әфәнде килеп басты да сүз кушты. Сез дә кемнәрсез? Ничек монда, кайсы нигә килдегез программага? Мин менә шунда килгән идем. Шулай дип сөйләшеп киттек. Без Мәдәрис әфәнде белән якташлар да булып чыкты. Ул да Саба районыннан булып чыкты. Матурлык гадилектә. Мәдәрис Минхаҗев милләтебезнең байлыгын, затлылыгын ачып бирүче рассам. Атна информацион программабызны студиябыз кунагы Саба таңнары газетасы баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев белән дәвам итәбез. Исәнмесез, Рөстәм Габдрәүфович? Исәнмесез. 19 май Татарстан Республикасында матбугат көне, димәк, безнең Саба таңнары газетасы редакциясе коллективының һөнәри бәйрәме. Интернет нык үсеш алган чорда да республикада чыга торган газета, журналлар белән беррәттән район газетасының да халыкка кирәкле булуы куанычлы күренеш. Сез һәм сезнең журналистлар районда барган вакыйгаларны яктыртасыз. Әлбәттә инде җирлекләрдәге хәбәрчеләрегездә сезнең белән бер тулкытда, алар һәр вакыт язма хәбәрләре белән ярдәм итеп торалар. Бүгенге бәйрәмегез белән без сезне һәм инде каләмдәш дусларыбызны котлыйбыз. Котлаулар ияләренә сезнең үзегездән дә барып ирешсен әле. Рәхмәт. Хәерле кич, мөхтәрәм райондашлар, телевизор караучылар, радио тыңлаучылар һәм әлбәттә инде газета укучыларыбыз. Бигрәк тә басым ясап әйтәсем килә, бу урында Саба таңнары газетасын, районыбыз газетасын укучыларны бүгенге матур бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Һәм инде әлбәттә
тарихына тоқталып кеткен вақытта 1998 елда республикабыз жетекшілігі 19 май күніне бірінші татар газетасы, Нур газетасы шыққан күніне республиканың мәтбуғат күні етіп белгілеп өтерге қарар қыла. Шушы вақыттан алып, біздің енді бүгінгісі күнге қадар республика көлемінде мәтбуғат күні белгілеп өтілі. Мәтбуғат ол енді кең қырлы бүгінгісі күнде заманында 1930 елда Саба таңнары газетасы колхоз байрағы болып дүния көрген болса, ол шырлардан алып бүгінгісі күнге қатылы 90 елдан артық тарихы болған, районыбыз ел язмасы болған Саба таңнары газетасы көп тапқырлар өзгерішлер кешірі. Колхоз байрағы, оннан жеңу байрағы, Саба таңнары болып, бүгінгісі күнде шушы исем астында біз енді өзіміздің газета біздің шығуы давам ете. Әлбәттә, бүгінгісі күнде язма, басма газета ғана түгел, біләбіз, сіз де айтып өттіңіз, электрон форматта дағын енді электрон сайтларыбыз, электрон газетабыз бар. Шулай социаль шелтерлерде өзіміздің оқушыларыбыз бар. Ләкин негіне болмасын, түп башлангышы болған Саба таңнары газетасының басма варианты. Енді ол біздің үшін қадірлі, һәм райондашларыбыз ішінде әйтесім келейінде қадірлі газета. Бүгінгісі күнде редакциябыз коллективында 11 кіші қызмет қоя. Бар шабыздың дағын өзіне бөлінген қызмет бөлініші, yüklемесі, һәм енді газета шығару үстінде ішченліге алып бара. Өзіміздің газетабызны болдыру үстінде ішлеген, бүгінгісі күнде әлі исен болған 14 пенсионеріміз бар. Бұл енді лайықлы алда деп айтайық. Қызметкерлеріміз, біз алар білен деген даими илемтеде тұрабыз, алардың хәлләрін білшәбіз, ғүзірләрін тыңлайбыз, һәм инде өзімізге болған фикірләрін де тыңлайбыз. Шулай ук газета инде ул хәбәрчеләрдән, журналистлардан, мына түгел хәбәрчеләрдән дә тора. Безнең шулай ук инде район күләмендә үзебезнең әлдән әле үзләренең кызыклы язмалары белән сөендереп торучы хәбәрчеләребез дә күп. Алар рәтендә шунысы куанычлы, өлкән яшьтәге хәбәрчеләребез генә түгел, укучы балаларыбыз да. Менә алар дагы үзләренең язмалары белән безнең газетабызга мөрәҗәгать итәләр. Һәм әлбәттә инде без аларның язмаларын газета битләрендә дөнья күрүенә өлгәшәбез, ирешәбез. 30-нчы елларда барлыкка килгән Саба таңнары газетасы инде 90 елдан артык район тарихын үзенең басмаларында күрсәтеп бара. Бүгінгісі күнде де менің әйтәсім келе Саба таңнары газетасына язылу әбуәне давам ете. Фырсаттан файдаланып инде газета оқучыларыбызға әлі бүгінгісі күнде бірінші ярты еллыкка газета алдыручыларға, келесі ярты еллыкка да язылырға, һәм инде кемнәр өлгермәгән әле келесі ярты еллыкка язылырға, аларга дагы инде газетага язылып, районыбыз яңалыкларын белән аралашып барырга, укып барырга киңәш итәр идем. Әлбәттә, бүгенге бәйрәмдә мен инде барлык санап киткән хәбәрчеләребезне, укучыларны, өлкәннәрне, газета укучыларыбызны, үзебезнең хезмәткәрләребезне, лайыклы ялдагы булган хезмәткәрләребезне, коллегаларыбызны башка районнарда, шулай ук безне караучы, ишетүче бүгенгесе көндә һәр барчасында бүгенге матур бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, семьяларда тигезлек, тынычлык булсын. Балалар хәсрәте күрмичә, сугыш афәтләрен күрмичә, исән-сау яшәргә, эшләргә насип булсын. Һәм инде иң изге теләкләрдә генә калам. Бәйрәм белән барыгызны. Сезнең матур теләкләргә кушылабыз. Язучы журналистларыбызны, хәбәрчеләребезне бүгенге матбугат көне белән котлап, нык сәламәтлек, иҗатларында уңышлар, газетаның халык өчен һәр вакытта да кызыклы булып калуын теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Уңышлар теләп калабыз сезгә дә. Бәйрәм белән сезне дә. Бәйрәм белән. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән озатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.